Накс Вильмовна, были ли такие случаи, связанные с нашей семьей, ну что-нибудь мистическое? Ондай хәлдәрне хәтерләйем, безнең инәем һөйләй торгайны, олатаем Фәткулла карт яшь сагында урманга куна ятып утын әзерләргә киткән. Утын әзерләгән, мотор итеп, бөтәһен дә әзерләп бетеп, төнне иртәгәһенә халлап алып кайтыр өчен йокларга калган. Йоклар алдыннан үзенең яткан урынына уратып, түңәрәк итеп, тай саһыдган, дугаларны укып. Шуннан һуң йоклап киткән. Төнне, төнге сәгать 2ләрдә кара айгыр йиккән, шул тиклем зур бер ир килеп туктаган. Уратып йөргәндә, олатаема бер зыянда эшләй алмаган, теге укылган тайсанан керә алмаган. Сәгать 3тә әтәс кыскырһа, йен уже китә.